Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Хәерле көн, хөрмәтле тыңлаучылар. Тапшыруыбызның якшәмбе чыгарылышы һәм микрофон алдында сезне бик тә хөрмәт итүче журналист Мәсим Акмал. Бүген игътибарыгызга кызыклы очрашулар кунакханәсе сәхифәсен тәкъдим итәбез һәм кунагыбыз күренекле язучыбыз Әхәт Гаффар булачак. Әхәт абый, без әйтик мәктәптә укып йөргән чагында синең иң беренче син дип әйтәм инде, ачуланмай ярыймы? Чөнки син дип, фәкать шулай гына. Ул сез дип дәшү бик ерак булган кешеләргә әйтәләр, мөнәсәбәтләре ераграк булган кешегә. Айырып кую име? Айырып кую, ничектер әйтү. Татар син дип сөйләшә ул, якын итеп син дип дәшә дип әйтә. Шуңа күрә син дип дәшү Менә кулайрак булар. Әхәт абый, сине якын итеп син дип дәшеп башлап китик әле тапшыруыбызны. Зур иҗат юлы узган бер әдип каршысында утырам бүген көндә. Син безне яшүсмер вакытта шактый елаткан кеше. Гадәттә бит шигырь укып елый. Әйе, күздән яшь китерә. Син менә Әҗәт дигән хикәяңне укыганда, без инде аны авыл кибетеннән алып кайтып, синең иң беренче шушы китабыңны алып укыган идек. Бүтәннәргә күрсәтергә тырышмыйча гына елаган чакларым әле дә бүгенгедә истә. Менә ничектер, Әхәт абый, син үзең гомер буе проза яздың име? Ләкин син барыбер әгәр елата алгансың икән, димәк син шагыйрь дигән сүз бит инде. Менә ничек була ул? Шагыйрьлек кергәндер әлбәттә, чөнки мәктәптә 3-4 классларда укыганда ук инде ничә яшь була миңа? 11, 12, 13 яшьләрдә үзебезнең Балык Бистәсе районындагы Октябрь юлы дигән район газетасында минем шигырьләрем басылып чыккалы торган иде. Шулай торып киткән әйбер, проза ул әлбәттә соңрак килә. Ләкин әнә шул шигырьләр язудан башланадыр инде ул әдәбиятка килеп керү. Шунсыз булмый ул. Әҗәт дигән хикәяне мин аны язган идем студент чакта ук. Ләкин аннары тагын бер тапкыр карап чыгып, яшьлинчедә эшләгән идем. 3 елдан соң мин аны халыкка тәкъдим иттем. Газиага Кашшаф дигән кеше бар иде безнең. Журналистикада укыганда университетта безнең. Ул мине үзенә үз канаты астына алган кеше иде ул. Зур язучы бит инде Гази Кашшаф. Мин аңа укырга бирмәдем бер нәрсәмне дә, хикәяләрне, әдәби әйберләрне. Шулай дип әйтәләр, нигә син матбугатта игълан итмисең? Миңа бир, мин үзем кертеп бирәмен, басырабыз дип сөйләгән. Ул шулай салмак кына итеп сөйләде. Мин бирмәдем. Аннан соң Казанларына кертеп бирдем дә, шунда басылып чыккан Әҗәт дигән хикәя. Ул һәм былай уйласаң анда бер нәрсә дә юк шикелле. Тыйла. Бер нәрсә дә юк шикелле, ләкин үзебездә дәген Сибат абый хәкимнәр, Вакиф Нуруллин безнең якташ, аның теленә кереп, аннар Фәрвәз Миңнуллин тәнкыйтьче безнең, урыныч мактап булсын, күтәреп алып чыккан иде аны. Казанларында чыккач китте, аннары Казаннан читкә китте ул, Мәскәүдә чыкты ул, бик зур итеп. Яшь язучыларның 6-нчы бөтен союз киңәшмәсе узган иде Мәскәүдә. Шунда мин шушы хикәяне, аннары Кояшның салкын чагы һәм 2 повесть язлар моңы, аннары Яра повестінің подстрочный сүзгә сүз тәрҗемәләрен алып барган идем. Ни хикмәт, шундагы секция мине шунда ук СССР язучылар союзына тәкъдим итеп, һәм шуны Сергей Михалков соңгы йомбаклау сүзендә шагыйрьләр бөтенесе 300-дән ничә яшь язучанда игълан итте, 5 кешене СССР язучылар союзына тәкъдим ителде дип әйтеп, билетларыгызны барып чөп аласыз дип. Әле ул вакытта китабым юк иде. Мин ул вакытта 25 яшь. Бу искермәдән авышма була инде. Гаҗәп инде. Мин аны Гариф абыйларга да кайткач әйтмәдем, билет алмадым, бармадым. Чөнки бер әрмән язучысы бар иде, минем шикелле яшь. Әхәт, давай не будем обольщаться, пускай нас свои берут, в союз писателей.
Минем дә шуннан жанга корт керде. Үзебезнекеләр алса бит инде әйбәтрәк була. Читтән ул килмешәк шикелле булып кайтасың үзеңнең туганнарың җанына монда, язучылар җанына. Яхшы түгел дип, шуннан китап булып чыкканнан соң бер китап белән мине язучылар союзына кабул иткәннәр иде. Һәм ул сирәк күренеш иде ул заманда. Шушы китапны укып үстегәндә без дөресен әйткән чагында. Шулай дип әйтәләр. Менә һәм кызык. Һәр буынның үзенең бер кумирлары була. Кумир дип әйтәләр бит инде. Ул ягъни рухи абыйсы. Әйе. Син безнең рухи абый булдың. Нәрсә белән җәлеп иттең? Менә ансын мин аңлый алмыйм. Нидер бер яңалык бар икән дә беләм. Әйтик, безнең сиңа чаклы булган әдәбиятка охшамаган бер яңалыгың бар. Мин теге әдәбият белгече булмагач аны әйтә алмыйм. Нәрсә ул үзең ничек дип уйлыйсың? Мин дә әйтә алмыйм аны. Менә хәзер кинәт минем исемә төште. Мөдәррис Әгләмов минем хакта бер язып чыккан иде. Аңлап була, аңлатып булмый дип, минем иҗатым турында. Шулай дип әйтә иде ди Хәсән Туфан ди. Күрәсең, менә шул инде ул. Аңлап була, аңлатып булмый. Аңлатып булмый дигәннән кат-кат укып аңлый торган язучылар бар. Аның һәр җөмләсен аңлау өчен кат-кат укырга кирәк. Әле анда да аңлап буламы юкмы ансы да икеле. Ләкин Әхәт Гафарның бит кат-кат укы кирәк түгел. Хактан да кайры вакытны аңлашылып та җитмәгән кебек имет. 2 тапкыр 2 тигез була 4 кенә түгел бит инде җөмләләрең синең. Ләкин шул ук вакытта икенче тапкыр укып торасы түгел, ул ничектер үзеннән үзе бер теге шигырь кебек, җыр кебек күңелгә кирип бара. Күңел белән аңлап барасың. Менә кызык хәл. Ул күрәсең, кешенең язмышын күрсәтүдәндер, күрсәтә белүдәндер. Мин күп укыдым. Кешенең психологиясе турында, холык фигыле турында. Аннан соң былай бит инде ул. Минем тормыштан язган шикелле ниндидер үзем күреп үскән әбиләр, әниләр, менә шундыйларның җыелма бер образы шикелле әйбер инде ул. Шуңа күрә ул бәлки ышандыру кеше бик катгый булган дип әйтимме. Мин укучыларга көчләп такмыйм бит бер нәрсәне дәген. Шушы әби кешенең, әби дип әйтик инде, ул вакытта ул 70нче еллар. Әҗәт турында сүз барамы? Әйе, әҗәт хикәясе турында. Шул заманны сурәтләгән әйберләр. Күрәсең, гадилектә нәрсә дип әйтәләр әле? Дахилык. Дахилык дип әйтәләр. Мин үземне дахи дип әйтергә кыенсынам. Шул ук вакытта артык гади булып та язучыга килешеп бетми ул. Мин кайбер чакны шулай итеп язгалыйм. Кыска җөмләләр, гыйбарәләр, диалоглар кыска-кыска. Кешенең шикелле минем 3-4 җөмләдән торган диалоглар бик сирәк була. Тормышта бит кешеләр әйе бар дип менә шулай итеп кыска гына итеп сөйләшәләр. Шул ук вакытта мин китереп кертәм махсус рәвештә ул озын-озын җөмләләр дигән. Ул әдәби алым үзенә күрә бер. Ул минеке генә түгел. Аны дөнья язучылар күп кулланган шундый. Кыска җөмләләр арасына озын җөмләләр. Озын җөмләне укыгач, кыскага күчкәч, укучы җал итеп ала, күзе дә җал итә, җаны да җал итеп ала. Кабул итүе дә көчәеп китә. Әхәт абый менә кемгә ничектер минем өчен инде менә син әйткән шын мәгънәсендә Әхәт Гафар өлгереп җиткән. Уста сугышчы кылыч уйнаткан кебек кенә иттереп каләм уйнаткан Әхәт Гафарны мин инде әлбәттә үзем Бугау романында күрдем. Бугау романы ул классик әсәр Әхәт абый. Һәм инде аны менә укыган кешеләр хактан да шулай дип әйтәләр име. Әхәт Гафарның миңа калса иң бик ноктасы сыман тоела миңа. Мин мондый сүзне беренче тапкыр ишетүем. Яшерен батырын түгел. Кызык әңгәмәдәш син. Бугау романы минем 3нче роман бит инде ул. Әйе. Беренчесе Бодай бөртек һәм тегермән ташы, икенчесе Олы юлның тузаны, Бугау романы, өченчесе һәм алар менә шушы Тукай премиясенә дип тәкъдим ителде инде. Хикәяләр шунда китаплар белән бергә. Бугау романы ул бер рух белән язылган әйбер. 90нчы еллар турында сүз бара. 90нчы елларда бит инде безнең илдә мәхшәр иде. Ана улны, ата кызны белми торган мәхшәр. Шуны әдәбиятта чагылдыру килеп чыккан иде минем уемда. Шул җырларда уйлап мин аны машинкада яздым. Беренче тапкыр үз гомеремдә мин кулдан язам бөтен әйберләрне. Беренче тапкыр машинкада яздым моны. Өлгергән булган күрәсең. Ул әнә шул 90нчы елларга бүгенге көндә баранда пародия ул. Сатира, көлү, кахкахалап көлү үзебездән. Башта булай итеп башлана бит. Шүрәлеләр кырылтайга җыела, Тукайның шүрәлеләр дигән шикелле. Һәм алар бер яшь шүрәлене иң югары җәзага хөкем итәләр. Адәми зат буласың. Аның да сәвитләр дигән кавымнан буласың дип әйтеп. Бу аларча иң зур җәза санала. Ни өчен? Чөнки
Совет заманында кешеләрне юкка көлдереп үстерделәрме? Киләчәк менә шундый булыр, киләчәк якты дип әйтеп көләләр иде бит инде кешедән, халыктан. Бу шүрәле кешене кытыкламый, кытыклаудан туктай. Шуның өчен яза. Аннан соң шүрәле курку хисен югалта. Шуның өчен моны совет кешесе буласың дип, совет кешеләре арасына җибәрәләр. Әйтик, бер авылга Ибрайны шүрәле итәләр авылдагы. Урыннарны алыштыралар. Бу дөнья әдәбиятында классик алым. Урыннарны алыштыру. Менә шуннан соң Ибрай дигән кеше, гомере буе колхозда эшләп чиләнгән кеше, шүрәле булып йөри. Шүрәле совет кешесе булып йөри. Аның да татар дигәне, аның да авылда үсә торган татар. Андагы жаза бирәләр име шүрәлегә. Андагы көлкүләр кешегә биргә акча юк. Халыкны күлдерер өчен авылдан шул исәптән шүрәле дә әдәмизат кыяфәтенә керә бит инде. Күлдерер өчен халыкны бушлай шүрәле балетын карарга китәләр, күмәкләштереп. Анда шүрәле шакката ничек инде чыгып сөйли ул ахырдан сәхнәгә менеп. Ибрай ителгән шүрәле. Сездән бит көләләр, без шүрәлеләр мондый түгел. Сезнең үзегезнең бармакларыгызны түгел, муеныгыздан кыстырып калдырганнар. Менә сезнең хөкүмәтегез дип әйтеп сөйли. Таbii менә бездә бит инде кайбер юморчылар, юмор яза торган кешеләр дип әйтгәндә җыелышалар да, татарда юмор бармы юкмы дип бәхәс кубаралар имен. Кызык кына бәхәс килеп чыгаларның, үзе бер юмор килеп чыга. Юморчылар юмор бармы юкмы дип сөйләшәләр имен. Бит менә шушы бугауны мин һаман шул бугауга әйләнеп кайтам инде. Һәр бер битен алып карасаң, ул аерым мөстәкыйль бер юмор әсәре. Таbii синең үзеңә генә хас телең, андый тел беркемдә юк бүтән татар әдәбиятында. Үзеңә генә хастыгы фикер әйтү ысулың. Менә шулар бөтенсе бергә җыелышып, укмашып, кабатланмас әсәрләр барлыкка китәләр. Әсәр ишендә әсәр. Ягъни бугау романы үзләре аерым әсәрләр һәм алар бик тә кызыклы юмористик әсәрләр. Ләкин менә шушы юмористик әсәрләрне алар бик нык оешкан. Алар бер-берсен тулыландырып торалар. Ялганып ишенә кереп. Аларның берсен алсаң, икенчесенең ансында аңлашылмаска мөмкин. Ләкин шушы кызыкларны укып барган чагында инде елыйсы да килә башлый. Ни өчен дигәндә, бу син язган шүрәлеләрнең язмышының төбендә әлбәттә зур фаҗига трагедия ята. Бу әсәр турында әле киләчәктә миңа калса фикер әйтелер һәм ул үзенең зур бәясен алыр кебек тоела. Аны бер заманны шулай дип әйттеләр дә инде. Дөнья әдәбиятында шундый әсәрләр була. Әйтик, 100 лет одиночества Габриэль Маркесның Аргентина язучысы. Аннан соң Мастер Маргарита Михаил Булгаковныкы. Менә бу да шундый. Булмаганны шын итеп күрсәтү һәм шунда тәм табу. Мастер Маргарита да бит коточкыч көлү бит инде системадан. Аннан соң ул роман ниндидер аларда күрәзәлек тә бар. Әйтик, Олы елның тузаны дигән романда зур бер балык анда язгы ташкын вакытында умартачыларның иске подвалларына кирип кала, кысылып. Элек Шулманда Иделдә шундый зур балыклар, 50 тоннага җиткән булганалар. Кирип кала. Һәм шуны кешеләр коткарга телиләр тигене. Умартачы белән аның улы картлар билеп алып моны район түрәләре ишетеп билеп, бенза пила алып килеп бүләләр үзләренә начальствога. Бу алдан язылган иде. Менә безнең СССРда да шулай зур балык иде бит. Жалгыз бер килбеләктә бер заманны бер нигәдә һәм бүлеп бетерделәр. Минем дә балык тегеләргә түрәләргәрәкми. Анда васта елга яткан була. Эштә тагын бер елга, 2 елга янәшә агалар җир астында һәм җир өстендә. Бездә дә шулай бит ул. Тормыш шулай 2 катлы. Эштә без Советлар Союзы дидек, аваста инде тегендә бүтән елга ага иде. Советлар Союзына куашымы, аның уңайынамы? Шуны сурәтләдем мин. Шуны шартлатып, имеш, васқы суны өчкә күтәрәләр дигән электростанцияның көче күтәрелә. Зур җылга шуны хәтле бу кешеләрдән туя, яшәүдән. Аны пишратталар, дитәләр, әнә соңгы балыгын кисеп бетерделәр. Теге шартлаткач атым белән. Җирдә ага торган җылга, җир астында ага торган җылгага агып китә. Безнең балык тәгәрәп шунда ләмгә барып жата. Менә Советлар Союзы нәкъ шулай булды. Беркемгә тимәде, өлешләп бүленде ул. Үзләренчә яшәп яталар, ләкин Советлар Союзы юк. Менә шундый күрәзәлекләр бар анда. Таbii кайтып аңларга туры килә шул. Талантлы итеп язылган классик әсәрне. Достоевскийны шунсыз укып булмый, кайта укымасаң булмый укып.
Әхәт Гафарны да шулай икән. Әхәт абый белән монда Олы юлның тузаны дигән роман турында сүз чыкты. Бу исем ишетелгәч, мин башканы да уйлап куйдым. Безнең халкыбызның Олы юлның тузаны дигән мәгънәле, йөрәкләргә үтеп керә торган җыры бар бит. Һәм менә шушы халык җырының 1-4 юллыгы Әхәт Гафарныкы. Менә аның безнең тыңлаучыларыбыз әле бәлкем белеп тә җиткермиләрдер. Ничек яздың син аны? Шушы китап бит инде. Дәрья башы дигән китапта мин аны эпиграмма итеп куйдым. Ничек яздың син? Син Нурмансур шалтырата, ничек инде син ди халык җырын ди Әхәт Гафар дип чыгардың ди эпиграмма итеп ди. Мәйтәм Зиннур бәй, ул бит минеке. Шуна сөйләп бирдем. Җыр китапларында бар бит ул ди. Менә шуны җыр китапларын карадым, җуган ди. Әлбәттә чыгардым мин аны. Чөнки Олы юлның тузаны безнең халкыбызның кабул кылынмаган шикелле шундый рәсми булмаган гимны ул. Андагы тормыш фәлсәфәсе бит. Тахир Якупов җырлавында аны тыңласаң бит, дөньяңны онытасың. Ике генә куплетлы. Шуннан соң беренче куплетны тагын җырлыйлар иде кабатлап, җыр ике генә куплетлы була алмый бит инде. Кыска бу узган, эпик җыр бит ул. Аның көйегенә, музыкасы гына да нитара бит. Шуннан мин өченчесен яздым аның. Әлбәттә, яшьсезләр алда иде әле дигән повесть язганда, шунда бабай белән онук җырлыйлар аны, бер-берсенә кушылып. Үзем мин аны сәхнәләрдә җырлап җөрдем, мәҗлесләрдә, теге дуслар белән күрешкән чакларда, әкрен-әкрен кирип, артистлар отып алып, моны җырлап киттеләр аны. Хәзер ул халык җыры булып китте. Минеке түгел хәзер, минеке дип әйтмәгез. Ярар, әйтмәсбез, ләкин белеп тору кирәк. Әхәт абый, әйдә менә шушы җырны тыңлыйк әле бу урында. Без бераз гына тыңлаучыларыбызга ял да биреп алырбыз. Шигырең инде халыкны кыбылып торып киткән. Олы юлның тузаны классик белән бергәләп, классик җыр тыңлыйбыз.
Эфирда Татарстан дулкынында программасы язучы Әхәт Гафар белән әңгәмәбезне дәвам иттерәбез. Әле генә эфирда халкыбызның улы юлының тузаны дигән җыр яңгырады. Һәм инде хөрмәтле тыңлаучылар, сез үзегез дә беләсез, Әхәт абый Гафарның да нәкъ шушы исемдәге улы юлының тузаны дигән романы бар. Без аның белән бүген аның иҗаты, аның әсәрләре турында сүз алып барабыз. Әхәт абый, без инде үзебезнең әңгәмәдә синең 2 романыңны телгә алдык. Өченчесе Üçüncü түгел, беренчесе булып чыга. Беренчесе ни әле ул? Бодай бирдеге һәм тегермән ташы дип атала. Бер заманда бик каты бездә курылык булган иде. 78-ми, 79-мы елда, 81дә инде. Безнең язучыларны җыеп, мин ул вакытта Казан утлар журналында эшли идем. Районнарга ярдәм итәргә җибәрделәр. Халыкның рухын күтәргә дип, алар турында язырга дип, миңа Буа районы эләккән иде. Шунда мин баргач бер мәкалә язган идем. Бодай бирдеге һәм пули дигән. Шуннан роман барлыкка килә башлады, уйлый. Адәми затлар һәр кайсыбыз бодай бөртекләре дип санасак, без барыбер 2 тегермән ташы арасында элеккән бөртек сыман яшәүбез безнең. Тегендә күк булса монда җир, нинди он килеп чыга синнән? Эшкә җарый торган онмы, нинди он? Ул романда беренче бөтен дөнья сугышы заманнан истәлекләр рәвешендә кирип китә ул сюжетка инде. 90-нчы елларга кадәр вакыйгалар телгә алына. Бер кеше булган безнең Иван Иванович Наймушин дигән, социалистик хезмәт герое. Ленин ягындамы? Прототипа дип әйтегендә. Ленин премиясе лауреаты. Братский гесын төзегән, Братский шәһәрен, Усь-Илем дигән гидроэлектростанция төзегән һәм шәһәрен төзеткән. Усь-Илем электростанциясын КПСС үзәк комитетыннан, политбюродан карар чыккан шук төзи башлаган. Бу төзегән өчен генә уже тегендә карар чыгаралар. Шундый кеше була, Керәшин татары ул. Мин моны үрнәк итеп алып, исемен, менә шушы кылган гамәлләрен, шушыны татар дөньясына күчердем инде. Иман улы Зәйнушин дип, Наймушин дип алдым инде мин аны. Шулай итеп үзгәртеп. Менә 20-нчы елларда ГЛРО планы нигезендә бер авылда электростанция төзи ул, су электростанция. Безнең авылда да су электростанция төзеп куйган булганнар. Тирә-як авыллар лампада утыра. Сыра яктысында безнең авыл гүл итеп утыра. Иришкә электростанция төзеп куйганнар. Эшнекләреме? Менә дигән итеп кишләрен шунда инде. Клублар гүл итеп торадыр иде. Тегермән эшлидер иде. Җун тегермәне шушы электрдан. Шуны төзиләр имеш. Шундагы төзелештәге беренче мәхәббәтләр алып инде хәзер камгес төзи һәм төзичәк инде киришкәннәр дә булалар. Атом электростанциясын. Мин кабул кылмадым. Ул вакытта электростанция кем алынды дип сүз йөридер инде. Йөридер, әле карарлар юк иде. Һәм мин романымда язман алдан күреп. Космостан килгән кешеләр тегене нидәдер нур җибәреп, шырпы татмасы шикеллегә әйләндереп, теге атом электростанциясын үзләре белән китәләр дип язган идем. Бер заманны китап нәшрияты редакторы бик оста һәм катгый редактор Яхья Халитовтан мин дублтыда яңа роман язып ятам. Ял вакытында инде гаилә белән. Хаты килеп төште. Атом электростанция турындагы өлешен романыңнан чыгара алмыйбыз. Җә үзең кыскартасың, җә без кыскартабыз. Кыскартмасаң романың чыкмый дип. Кыскарттырасың инде. Менә анда да алдан күрү чәнлек булган. Менә шуннан соң бит атом электростанция хәзергә бездә тукталып торды, ләкин әле шаукым чыгачак. Әхәт абый, ул өлеше тулы килеш басылып чыктымы? Юк. Аннар үзенә онытылды инде. Атом электростанция бетте дип уйладык бит инде, төзелеш туктатылды дип уйладык бит инде. Шулай килеп чыкты бит инде. Ләкин бит яңатадан башлыйбыз дип торалар. Менә шул вакытта миннән бәлки бирәмен өлешендәген. Исән әле ул. Тагын чыгарга ярамый дип әйтмәсәләр Нәкъ шулай дип әйтәчәкләр дә инде. Әхәт абый, яшьнәк турында сүз чыкты бит әле. Сезнең туган авылыгыз турында. Бу инде Балык бистәсе районындагы атаклы эшнәк авыллары. Сезнең инде олы эшнәк авылы, олы булгач инде. Олы ана иле дип анатырга кирәк. Гомумән бу авыл нинди авыл ул, каян килеп чыккан авыл ул, аның исеме каян килеп чыккан һәм иң мөһиме безнең өчен бүгенге көндә менә шушы Гафарлар нәселе, аның тамырлары кая барып тоташкан. Нишен дигәндә үзенә күрә бер кызыклы күренеш бит инде менә безнең татар дөньясында. Бер гаиләдән 3 шушындый иҗат кешесе килеп чыккан име. Әхәт Гафар иң зур абыйлары, танылган журналист һәм язучы Ринат Гафар, аннары инде менә безнең үзебезнең Татарстан радиосында эшләүче журналистыбыз Рәкыйп Гафар. Минем кызым Сөмбел Гафарова. Кызыгыз Сөмбелие. Нинди тамырдан килә торган нәсел бу, Әхәт абый? Миндә бер дәфтәр саклана.
1955 елгы ул вакытларда һәр елны бакчаларны, бәрәңге бакчаларын, бәрәңгедән башка бер юк бит инде, анда яшьчә бакчасы бар үзгенәдә. Үлчәп чыгалар иде оршынлап. 25 сотый гына бит инде. Артык булдымы кисәләр. Ниндидер штраф шәпәгәннәрдер инде. Шуның дәфтәрендә 555 хуҗалык теркәлгән. 55 елда. Бәрәңге утыртып яшәүчеләр дигән сүз. Әҗортлары күбрәк булган бит инде аның. Элекрәк гомумән күбрәк булган, 2 мәчете булган ул, 3 мәчеттә дип әйтәләр. Мәдрәсәсе Болгар шәһәрен монголлар басып алганнан соң, туздырганнан соң, безнең авыл кешеләре менә шушы җиргә килеп төпләнгәннәр. Башта Рус эшнәге урынына хәзергә, Шулман буенда. Аннары Иван Грозный килгәч, аннан да куып җибәргәннәр инде. 1336 елда килеп төпләнгән авыл ул безнең. Әле кече эшнәк бар, әле югары эшнәк бар, Вакиф Нуруллинның туган авылы. Аннары Мәшләк дигән авыллар бар. Ул таралган менә шулай әйттем. 1236 елда күчеп килгәннәр алар. Бу хакта яздым да мин. Менә шуннан килеп чыккан нәсел инде без. Безнең бабай укымышлы кеше булган. Кушаматыбыз безнең казыйныкылар дип тә әйтәләр иде. Димәк, кемдер безнең казый булып торган кеше бит инде булган. Безнең бабай Гафар бабай үзе торган җир биләүченең урыс авылына идәрә итүчесе, управляющий булып торган инде. Әти безнең сугышта йөреп кайткан, хәтер яраланып инде, кулы яраланып. Гомумән сәламәтлеге. Шуңа күрә 56 яшендә ул вафат булган иде. Әни гомере буе колхозчы инде. Бездә белемгә омтылыш безнең авылда. Мәдрәсәләр булган, аннары 7 еллык мәктәп, урта мәктәп булган әле. Аннары ул янгач сугыш вакытында булай 7 еллыкка калган. Без инде шуннан соң Улы Солтан дигән авылга җырып укыганнар элек, біз инде интернатта торып укыдык. Ул Улы Солтан авылына килгән 12 авылдан тирә күрше шулай дип беләм. Бөтенесе килми бит укырга. 8нче, 9нчы, 10нчы катка. Теге бу авыллардагы укучыларның каймаклары бик яхшы билгеләренә укучылар гына җыелышканында. Безнең укытучылар шундый көчле укытучылар. Тик мәгенә Улы Солтан урта мәктәбенә саны китсәң, Рауза Хайретдинова дигән артистка безнең. Раул Шәрәфиев, Хәлим Абиҗәләйләр, Вакиф Нуруллин, Кадир Сибгатуллин, Роберт Әхмәтҗанов, Сәйд Шәкүровләр, Рәшид Гарипов. Менә шундый кешеләр укыган безгә. Барысы 20ләп язучы чыксын инде бер мәктәптән. Журналистлар име? Журналистлар әле, Госман Гомәр кебек. Безнең авылдан гына да Ринат Гафар санап чыгарган, әллә 19 журналист чыккан. Ләкин бөтенесе журналист түгел инде, бу төрле тармакка таркалган аннан соң. Без генә әзрәк патриот булып калган бу шунда. Хәтабый менә патриот дигәннән синең тормышыңда, иҗат юлыңда бер әйбер тагын бик нык сокландыра. Бер нәрсәгә дә битараф булмавың. Язучы бер качан да әлбәттә битараф була алмый. Ләкин әле менә көне сәгате белән үзеңнең мөнәсәбәтеңне белдерү. Шулай ук ул үзенә күрә бер батырлык һәм тырышлык таләп итә торган әйбер бит. Нинди генә вакыйгалар килеп чыкса да, нинди генә хәлләр булса да, син һәрвакыт матбугатта үзеңнең фикереңне әйтеп, публицист буларак бу очракта катнашып килдең. Менә әйтик инде Әфганстанда сугышкан, Әфганстанда һәлак булган егетләребез турындагы язганнарың шушының бер якты мисалы дип әйтер идем. Киң масштабтагы әсәрләр язу белән бергә шушындый эшләр башкару ул әлбәттә вакыт сорый торган һәм энергия сорый торган эшләр бит инде. Былтыр ел ахырында 16нчы ел була инде. Минем Татарстан китап нәшриятында 4 томлы сайланма әсәрләрем чыкты. Күп томлыклар инде. 4 томлык дигәчтә аны әзип уйламагыз, алар калын һәм зур итеп чыгардылар аны китап нәшрияты. Бөтенесе бетмәде әлбәттә. Менә шуның 4нче томы тулысы белән мәкаләләрдән тора. Мәкаләләр памфлетларында, аларның һәр кайсы басылган газеталарда. Әле күпесе чыкмый калды. Бөтенесен биреп бетереп булмый, сыйдырып бетереп булмый бит инде. Юрганга карап аягыңны сузасың диләр. Бүленгән акчасына карап шулай итеп чыга. Һәм шунда мин махсус керттем аны тагын. Әфганстанда булган сугышта безнең Татарстаннан киткән вәкилләр турында аларның анкеләре, аталарының килгән хатлар, аларның язмышлары һәм исемлеген тагын бирдем. 257 кеше һәлак булган, һәлак ителгән безнең солдатларның, офицерларның. Ул вакытта мин аны китап итеп чыгарганда, яза башлаганда да Советлар Союзында бер китап чыккан иде. Ул Правда корреспондентлары Тимур Гайдар белән
Аркадий Колесников дигәннең калын гына шушы Әфганстан турындагы китабы. Ләкин алар бөтенесен аклап язганнар иде инде. Коммунистларча итеп язылган иде. Мин яздым менә шушы фаҗигасын, кайгы хәсрәт, моның коточкыч җинаят икәнлеген әйтеп язган идем. Хикмәт шулы бит чыкты. Гәзитләрдә чыгып барды. Аерым китап итеп чыгардылар. Беркем абиллитта теге цензурада туктатмады мине ни өчендер. Гаҗәп ул. Соралып торгандыр шулай иттереп. Аннан соң Светлана Алексеевич дигән Беларусь язучысы, хатын-кыз ул да язган китап. Ул Беларуссиядән барып халак булганнарның әнкәләре турында, аларның язмышлары аша биргән. Светлана Алексеевичның шушы китабы да кирип Нобель премиясе алды. Хикмәт. Безнеке әнә үзебездә генә калды инде. Бу коточкыч җинаят сугышы икәнлеген менә беренче итеп мин аны кирештем. Аны язмыйча булдыра алмый идем мин. Аннан соң инде бездә бит әнә теге референдумлар китте, декларациялар, халык Татарстанда кем яшә, кайсы милләттән булуы карамастан, безнең декларацияны, референдумны яклап, суверенитетны яклап, һәм без шуңар өлеш кертүем белән мин үземне бәхетле дип саныйм. Чөнки памфлетлар язып барадыр мин. Көн кадагына ул. Әхәт абый, менә безнең журналист буларга укучы яшьләребез бар бит инде, әйме. Менә аларга синең газеталарда басылып чыккан мәкаләләреңне алып бер кат укып чыгарга кирәк миңа калса. Бу журналистиканың бик тә үзенчәлекле һәм кызыклы бер төре. Памфлетларны әйтмим дә әле мин. Гади әйтик инде бер мәкаләсе, нинди булса көндәлек мәкаләсе, әдәби әсәр укыган кебек укыладыр иде. Менә бу китапта да 4нче томда намус хөкеменә чакырым дигән әйбер бар. Бер заманны 45нче ел Тулды микән бик җиңү инде безнең фашист Германиясын. Владимир Карпов, СССР Язучылар союзының идарәсенең рәисе, Советлар союзы герое. Бу мәкаләсендә кертке алган украиннар теге легионнар Власовның Рус азат итү армияләре исемлегенә атап киткән татар легионындагы безнең җәлишчеләрне, кайнан кормашчыларны. Эй ачуым килеп, менә мин намус хөкеменә чакырам дип, ничек сез шулай язалдыгыз дип. Үзе теләп әсирлеккә бирелгән татар булмаган, татар халканы белми. Киресенчә, Петр Гавриловны Крешин кешесе, Брес крепости герое. Вазин Рафиетуллиннан алып, Александр Матросов, Мөхәммәтҗановны алып кара. Хыянәтчеләр юк бит бездә. Язып чыгарган менә агылып килде социаль Татарстанда эшләйде мин вакытта. Хат халыктан мине жаклап. Шуннан союзга шалтыраткан Мәскәүгә Владимир Карпов белән сөйләшергә мөмкинме дип секретарь әйтте, Балисале дип. Әлмин гүзермне дә әйтмәдем, нәрсә сөйләшәс килгән. Ул сезнең мәкаләгезне аңар тапшырдылар ди. Гафу өтенде сездән ди һәм татар халкыннан ди. Больницада ята икән. Менә бит сүзнең вакытында әйтелүе. Дәшми кала алмыйсың икән, дәшми калма. Һәр вакыт әйт, журналист булсаң бигрәк тәген. Курыкма бер нәрсәдән дәген. Һәр нәрсә үз урынына кайта. Бүген сине эрләсәләр, иртәгә данларлар дип беләм мин үзем. Журналистика ул язучылыкның нигез ташын тәшкил итә дип беләм мин үзем. Язучылыкка шушы журналистика өйрәтә. Тормышта кайнысың мин журналист булганда. Әйтик, яшьлинчедә мин шуннан башлаган идем. Башта радиода, Суинчакта радиога, үзебезнең шушы радиога җырдым мин яшьлек тапшыруларны. Фарсиловый белән Зиятдинов бергә эшли идек. Аттан сайын ниндидер әйберем бармаса, миңа күңелсез була торган иде. Язасы да килә, аннан соң акчасы да кирәк бит аның. Стипендияга гына яшәп булмый, өйдән бер нәрсә юк. Һәр вакыт язып торырга кирәк. Яшьлинче өйрәтте кыска язырга. Ләкин шул кыскалыкта осталык диләр бит. Фикерне әйтеп бетергә өйрәтте яшьлинче. Һәм менә шул иҗатка да килеп керә ул үзенең әдәби әсәрләрендәген. Әхәт абый, әнә ул шулык әҗәт хикәясен ал, беренче хикәя дип әйтегендә. Ул бит 3 бит ярым гына. Аннар гына 1-2 бит эштәдем дә буздым мин аны. Әхәт абый, менә язлар моңы повесть әйме. Әйе. Ул ничектер синең драма әсәре булып кирип киткән. Гомумән Әхәт Гафарның шигъри күңеленнән чыккан прозасы әкренләп бул драматургия әсәренә әйләнеп киткән. Менә анысы ничек булды аның? Бер заманны мин опера балет театры тарафыннан киләм. Алдарак бара иде Ринат Харис, Ринат Абый Харис шагыйрь бит инде. Куып җиттем дә инде үзенә үзем. Мин тиҗергә яратам бит. Сүз артыннан сүз китте дә ул әйтте. Әхәт синең язганнарына прозада ди, драматургия ята ди. Драматик дип әйтте инде бу. Сәхнә әсәре кебек инде. Язып карамыйсыңмы дип әйтте инде бу. Шуннан мин язып карадым. Иртәгә улым булам дигән пьеса, драма инде ул.
көчмә театрга биргән инде, ул вакытта көчмә театр дип атала иде. Хәзерге Тинчурин театры инде. Равил абый Тумашев, Тукай премиясе лауреаты, зур кеше бит инде. Шул беренче әсәремне ук куйды ул минем. Аннары менә язлар моңа. Аңа китергәнем режиссер бит инде. Хәйр хаклы минем иҗатка карата. Мин моны куя алмыйм ди, көчем җитми ди. Мин инде югалып калдым ничек инде. Бүтән әйберең бармы дип. Бираздан мин аңар җилек вакыты бер генә дигән пьеса кертеп бирдем инде. Бусын мин мизәләгә җибәрдем. Куйсалар куйдылар, куймасалар куймаслар дип. Бер заманы чакырдылар, самолетка очырып киттем Кукурузикка. Мизәләгә килеп төшкәч, театрда щитка дип атала иде инде ул. Әсәрне укып тапшыру, укыйлар анда. Укыдылар. Һәм куябыз диделәр инде. Мулла Нур Мустафин дигән атаклы режиссер, бик көчле режиссер иде ул. Шул куям диде инде. Берәм артистлар да шулай иде. Әнвәр абый гашира җитте. Син башта әле әхәтенем ди, драматургия законнарын өйрән әле башта диде. Мин югалып калдым, әкрен генә җыйып алдым. Яхшы, бүген әле мин монда дип алдым да Казанга очып кайтып киттем беренче самолет белән үк. Икенче көнне Мулла Нур абый килеп төште артымнан. Бер бүлмәле фатирда яшидек. Алып китеп шуннан куелды ул. 2 сезон уйналды. Аңгар Фасил Әхмәтов музыка язды. Мин Сара Садыйкова дип ялгыш әйткәнмен бер көнгә, бер җиргә интервью биргән идем. Фасил абый Әхмәтов язды аңгар көй. Әле бу синең Казанда вакытта булган. Казанга вакытта ия. Инде Әлмәткә киткәч, мин пьесалар язмадым инде. Монда вакытта мин язып бетергән идем шикелле инде. Анда да язганмындыр. Бер квартлыкта, бер яшьлектә дигән комедиялар, шулай ук 2 сезон уйналдылар. Драматургия үзенә күрә ярышчының булдыралса инде. Әхәт Гафар инде бер этабы дип саныйм инде. Бер чоры ул үзенә. Мин аның белән авырып алдым һәм туктаттым. Чөнки драматургия караганда күбрәк сүз әйтеп була романда гына, фақат романда гына. Шуннан мин романнарга күчеп, аннары пьесалар язудан туктадым инде. Ул романнарда пьесадан да аны бүген дисәң кино итеп куярга була. Аннан пьесаларда эшли алам мин теләсәм, ләкин теләмим. Бу аунаны куйса халык җыгылачак. Ишин тотып көлә. Синең инде әлбәттә иҗтимагый яктан иң актив вакытларының берсе ул Әлмәт периоды булды. Син анда язучылар берлегенең Әлмәт оешмасының җитәкчесе булып тордың шактый гына еллар. Ул вакытта инде без ишетә торган идек. Әхәт Гафар шуны оештырган икән, моны оештырган икән, шундый кызыклы хәлләр була икән дип нинди дә булса бер хәбәр килеп тора торган иде. Аннары инде Казанга кайттың. Казанда актив журналист, актив язучы булдың име. Һәм менә бүгенге көнгә инде син өлгереп җиткән зур бер язучы булып безнең каршыбызда утырасың. Шулай да менә сорап куймасам, тыңлаучыларыбыз кызыксындырган сорауны әйтеп бетермәгән булып чыгамдыр. Шулай да бүген нәрсәләр белән шөгыльләнәсең? Ниләр язасың? Аннары бит әле гаилә хәлләре дә бар име. Фәридә апабыз китеп барды, ул инде безнең һәр вакыт Урнажмакта булсын. Һәр вакыт безнең радиобызга килеп, безнең белән хезмәттәшлек итеп йөри торган зур галимә иде Фәридә апа Гафарова. Хәзер менә ул да китеп бардың, бер ялгызың калдың име. Каләм уйнату бармы әле ул гаманда? Мин ялгызым түгел, Аллага шөкер, 2 кызыбыз бар безнең. Кичесе белән бергә торабыз. Кияү, кызым Сөмбел. Сөембикә журналында эшли бит инде. Язучы, драматург шулай ук. Аннары инде асыл кызыбыз бар безнең София атлы онок. 5 яшь турында туган иде ул 29 мартта, Кәбисә елында. Хәзер инде 1 мартта үткәрәләр. Аларны үткәреп җибәрдек. Һәм язу белән артык шөгыльләнмим дип әйтер идем мин. Язып барам мин. Менә бу күп томлыкларны чыгару ул бит җиңел түгел. Зур хезмәт. Аны туплау, барлау. Аннан соң былтыр шулай ук чыкты минем ни? Балалар өчен Әхәт Гафар, әкиятләр, хикәяләр, пьесалар. Ул эш дәвам итә. Язучы туктай алмый инде ул. Ләкин минем бер сүзне әйтәсем чыкмыймы? Ләкин минем бер сүзне әйтәсем килә. Җиткерәсем килә үземнең каләмдәшләремә дә. Язучы ул бер чорның улы ул. Үзе яшәгән бер чорның. Ул шул чорны чагылдыра. Шул чорның кешеләрнең язмышларын тасвирлый ул. Ел язма итеп калдыра шул чорны, үзе яшәгән чорны. Әйтик, узган гасырда яшәгән без язучылар өлкәнрәк яшьтә, әле өлкән буыннар бар бит. Алар бит инде хәзер 21 гасырдагы яшьләр тормышын яза алмый, алар аны кабул кыла алмый. Аңласалар да кабул итеп җиткерә алмый алар аны. Бигрәк тә яза алмыйлар. Вакытында туктай да белергә кирәк. Үз заманына, шуның өчен үз чорыңның хәл әхвалларын,
не кадәр тулырак итеп биреп калдыра алсаң, син шул кадәр язучы дигән исемгә лаек булып саналасың инде. Вакытында туктай белергә кирәк, әйтик, кайбер чакны 70 яшьлек җырчылар безнең инде бар, сәхнәгә менеп җырлауларына мин дә алар яшендә дип әйтик инде, алар яшенә җитмәгән әле, җитәрбез Алла бирсә. Ул бик үк эстетик түгел инде ул, дөресен әйткәндә. Сәхнәдә ул күрәсе килә яшьләрне. Кайбер чакны ишетәсең дә Яшьлекне күрәсе килә. Яшьлекне, шулар арасында итеп туясың үзеңне. Кайбер чакны шундый зарлану сүзләрдә ишетәсең. Менә яшьләр басты сәхнәне, шундый җырлар, такмаклар дип, фәлән түгән дип, бик күп яшьләр дип, араларына аерып та булмый дип. Мин алай димәс идем. Җырласыннар, күп булсыннар. Араларында күренеп тораларның менә дигән Илһам Шакировлар булачак, киләчәктә җырчылар бар анда. Әлфия Абзалова кебекләр булачаклар бар анда. Аны без белеп торабыз бит. Һәм арада бар әлбәттә теге югалып та китер бер заманны онытылыр дигәндә онытылмас. Әгәр кеше тели икән, сәхнәгә чыгып җырларга, нигә аңар ризасызлык белдергә ди? Татар халкының шундый җырлаучылары күбрәк булсын иде әле. Язучылары күбрәк булсын иде әле. Әнә Тукай премиясенә бирерлек әсәрләре күбрәк булсын иде аларның. Чиратка салырлык әсәрләр булсын иде, күбрәк булсын иде дип менә шуны телим мин. Чөнки безнең халкыбыз шуңар лаек. Безнең халкыбыз борынгы халык. Ул рус дәүләтен Россия алып бармый аны. Икенче халык дибез икән, бу тикмәгә түгел бит. Bütün җирдә татарлар. Бу татарларның да ватаны Россия гына түгел. Шуның өчен Россия Федерациясе ул. Ирекле рәвештә кушылган дәүләтләр федерациясе дип аңларга кирәк. Менә шушы бөек татар халкының бөек язучылары, бөек җырчылары, бөек рәссамнары, бөек архитекторлары, бөек сәясәтчеләре, төзүчеләре, хәрбиләре беркайчан бетмәячәк. Ахыр заман килгәндә дәген. Ахыр заман килсә әгәренки, ике кеше кала икән, аның икесе дә сәүдәгәр булыр. Менә шул ике кешенең сәүдәгәрнең берсе татар булырына мин иманым камил. Бик зур рәхмәт. Бик кызыклы әңгәмә килеп чыкты кебек. Киләчәктә дә шулай очрашып, хәбәрләшеп, фикер уртаклашып яшәргә язсын. Амин, амин, амин. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, бүген бездә классик язучыбыз дип әйтәм курыкмыйча Әхәт Гафар булды. Сезгә Әхәт абый уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт яусын. Тапшыруны күренекле язучылар, әдәбият галимнәренең Әхәт Гафар иҗатына кагылышлы фикерләре белән тәмамлыйк. Сибгат Хаким. Мин Әхәт Гафарны язучылар берлегенә ничек кабул итүебезне яхшы хәтерлим. Ул вакытта аңа 25 кенә яшь иде. Ләкин шул чакта ул үзен иҗатындагы җан шигъриятен эпик тасвирлау белән кушкан талантлы прозаик итеп танытып өлгерде. Аның әсәрләрендәге детальләр балкып тора, тирән мәгънәле, хәтердә кала. Анатолий Приставкин. Прозаик Әхәт Гафар иҗатында халык авыз иҗаты тәэсире күренә. Аның шигъри, уйчан язу алымы рәвеше белән генә түгел, бәлки эчтәлеге белән дә татар халык шигъриятенә барып тоташа. Язучы үз каһарманнарын яхшы белә, моннан тыш уларны ярата һәм кызгана. Аз гына, ләкин төгәл тасвирлама белән иң гади, күзгә ташланып тормаган кешеләрнең тормыш тарихын бирә белә. Автор укучыда аларга карата теләктәшлек хисе уята. Аларның үзләренә дә, язмышларына да, эшләренә дә. Әхәт Гафарның йөрәге дә, каләме дә кече күңелле. Рафаэль Төхфәтуллин. Әхәт Гафар уйланучан, тормыш яшәешебез күренешләренә фәлсәфи күзлектән карап фикер йөртүчән язучы. Клайв Лидиард. Татар язучысы Әхәт Гафарның әсәрләре истәлекләргә корылган. Стиле белән халык риваятләренә, әкиятләренә тартым. Кешенең яхшылык белән яманлык хакындагы уйлануларын чагылдыра. Кеше белән табигатьнең бердәмле хисләрен гәүдәләндерә.
Владимир Немцев. Әхәт Гафарның таланты, заманча прозасының тамырлары халык авыз иҗатына тоташкан булуы белән үзенчәлекле һәм җәлеп итә. Ихтимал, шуңа күрә Әхәт Гафарның повесть һәм хикәяләрендәге хәтер, заман, җир, табигать, намус, җан кебек төшенчәләр гадәти булып тоела. Язучы үз халкының тарихын, риваятларын, көнкүрешен, милли характерларның асылын бик яхшы белә. Буларның һәммәсе аңа аңлаешлы сюжетлар, гадәти тормыш хәлләрен файдаланып, тирән гомумиләштерүләр ясарга ярдәм итә. Гудрун Фридрих. Аның әсәрләренә тормышта юл сайлау, кешеләр язмышы, аларның проблемалары турында тирәнтен уй-фикер йөртү, эчке кичерешләрнең нечкәлеге хас. Аңа кешелеклелек һәм миллилекнең бергә тоташуы якын. Рифат Сверигин. Әхәт Гафар күренешнең кисәк кенә күзгә чалынмый торган якларын, хасиятләрен, сурәтнең нечкә нәкышләрен күрергә теләүче, төпченеп, кайтып-кайтыбрак караучыларга исәп тота. Ул ашыккан җиреңнән туктатып, әйләнә-тирәңә, тормышның күп төрле бизәкләренә күз салырга, уйланырга чакыра. Ольга Лущенко. Татар прозаигы һәм драматургы Әхәт Гафарның каһарманнары нигездә аның замандашлары. Аларны тәкъдим итеп, укучыны аларның тормышына, мәшәкатьләренә, дөньяга карашларына алып кереп, язучы үзенең психологик сизгерлеккә, детальләргә төпчеп карауга ия икәнлеген күрсәтә. Миллилек һәм гомумән кешелеклелек аның әсәрләрендә бер-берсеннән аерылгысыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, тапшыруыбыз тәмам. Сездән хат хәбәр көтеп калабыз. Тапшыруның мөхәррире Насим Акмау, режиссеры Рамил Хидиятулла, тавыш операторы Гөлүсә Җаббар. Сау булыгыз, дуслар. Илләр көннәр имин булсын. Тапшыру Татарстан Республикасы матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр чаралары агентлыгы ярдәмендә әзерләнде.